Кара бөдрә чәчең кыңгыр салып, мәктәбеңнән кайткан чагында, сөйләдең син миңа укуыңда булган уңышларың хакында. Зур шатлык бу миңа. Зачетымны отличныга бирдем бүген дә. Тиздән менә, тиздән мин очармын илебезнең зәңгәр күгендә. Данлы эшкә булган ашкынуың чыккан иде алсу йөзеңә. Йөрәгеңнән чыккан шатлык нуры балкый иде матур күзеңдә. Бүген, Галия, синнән хәбәр алдым. Син язасың миңа хатыңда укуыңны яхшы тәмамлавың һәм очучы булуың хакында. Әйе, Галия, безнең илебез генә данлы эшкә дәрт һәм көч бирә. Бездән генә мөмкин белем алу, бездә генә хөрмәт кешегә. Очучы кыз, эшең белән котлыйм. Син очасың илебез күгендә, өч Галия, җитез лачыннардай, өч Галия, канат үзеңдә.